Гепард песиннең якын туганы. Аның тәне кыска, йон бөртекләре белән капланган. Туны ком төсендә, ул зур булмаган кара таплар белән бизәлгән. Гепардның авырлыгы 40-65 килограмм, гәүдә озынлыгы 140 сантиметр. Койрыгы озын, 80 сантиметр. Гепард бик зифа һәм хәтта нәфис булып тоелса да, ул бер дә көчсез түгел. Әлеге хайванның тәнендәге мускуллар бик көчле, ә менә май катламы юк диярлек. Син беләсеңме, йөгергәндә гепардның тизлеге 100 км/сәгатькә җитә. Очлы тырнаклары аңа кискен борылышлар ясарга, ә озын койрыгы егылмаска булыша. Гепард тиз йөгереп кенә калмый, бик әйбәт итеп агачларга да үрмәли. Кара әле, гепардның күз төбеннән авызына таба кара сызыклар сызылган. Алар бу хайванга кояштан сакланырга һәм ерактан яхшы күрергә ярдәм итә. Әлеге хайван антилопа, газель кебек хайваннарга һөҗүм итә. Аларны тота алмаса, куян кебек вак кимерүчеләрне аулый. Ул үзе тоткан җәнлекне башка йырткычлар ашамасын өчен аны агач ботакларына кашырып куя. Ул ауга көндез чыга, ә төнлә ышык урынга качып йокларга ята. Ана гепард гадәттә ялгыз яши, ә менә ата гепардлар төркемнәргә берләшә. Шулай итеп алар табигатьтәге дошманнарыннан, арыслан, каплан һәм сыртланнардан, явыз гиеналардан саклана. Ана гепард ким дигәндә 2, иң күбе 6 бала таба. Гепард балалары туганда бик кечкенә, 150-300 грамм гына була. Аларның күзләре дә күрми, колаклары да ишетми, нәниләр йөри дә белми. Әни гепард аларга 8 ай буе тәмле сөтен имезә, әкренләп мөстәкыйльккә өйрәтә. Гепардлар 20 яшькә кадәр яши. Аларны Африкада һәм Азиядә очратырга мөмкин.